Sensiz hayırlı keçiler. Halleriniz niçik? Şimdi? Halleriniz niçik? Minde evet. Sinde? Minde tuzaydı. Сырыйлар Айсылуына күрсәтмесең, без Айсылуны күрәсе килә. Сыралар күп килә, шуңа күрә. Бүген чөт историялар күргән онтылган, давай Айсылу силә ничек синең хәлләр ничә бетәсең вообще? Benim hallerim yakşı okurga yerim, koytam, aşım yaklıyım bitti. Şimdi haller. Дусларың, иностранец дусларың белән ничек хәлләр? Ay, gittiler el özlerinin iline. Kıstaçı bir sülme. Begin şaltırata meğan ilim. Hallerin niçik? İşlev yatasın deyindim. Ben skoro koytam. Sen Gucci yaratasın mı dey. Metem. Yok. Bir de aşamay. Enirse yaratasın sen birin tәтин dedi. Metem. Prada dedim. Metem ney bir bilmeye geç. Dedim. Ben koyan bir. Шуннан Kimge kereginde o birintiler bigrek. синең исең китмәйин дан дәйберләргә. Нерсеге исең китсең де бар, юк. Ярар. Әлеүтәндә кайчан кайтасың? Әлеүтәндә границаларны япканнар. Яра университетта хәлләр ничек? Университетте нормально. Беген сөйлемәле. Беген короче, сәгать 5:30 30-да тордым да бит инде җиңдем. Точно син иртә кайтып. Тыңлама, белмисең әле син моны. Короче, киендем дә сәгать 6-да чыгып киттем, потому что кызлар белән сөйләштек. Аняшында нитрегә. Очрашырга да таксида барырга. Кая нишендә кайсы җирдә? Деревня универсиаданың теге поликлиника ягында ук. Аңладым. Сити центр тегел тегендә ук. Хәзер Гаражга бардым. тыңлап беттер. 6:49 10 минут калган. Ә мин теге трамвайны юлга гына җиттем әле. Автобуска утырдым да барып җиттем тегендә. Сәгать ровно 7:00-дә анда идем. Бер кеше юк. Сразу атабашлам этем, давайте вы где? Мы опаздываем. Физкультурага изгнасынга калсаң кертмиләр. Кертмәсәләр пропуск куялар. Пропуск куйсалар, аны отрабатывать надо. Ерегә кирәк, короче. Хәзер басып торабыз. Сәгать 7:35 булды. Сәгать 7:35 булды. Без әле басып торабыз. Такси заказать ителми. Яндекста 700 сум тирәни. 700 сум ул бит вообще, это что такое вообще? Хәзер без басып тордык та староста безнең белән староста әйтә: "Эй, кызлар, бүген барып тормыйк без ди. Кайтып йоклыйк та ди." Метәм, тыңлап беттер. Кайтып йоклыйк ди. Ул шунда гына яши. Метәм, мин кайтып тормыйм, сразу имога барам сразу. Дустым тоже әдә инде ди. Имога киттек. Автобуска утырдык. 47-гә әле без ярар. Остановка бар универсиада янында. Анда миллион кеше басып тора. Миллион кеше. Тегендәрәк бер 10 минут узса, анда пустая остановка, бер кеше юк. Шунда бастык та, шунда бардык, потому что монда утырсак урын калмый, басып барырга була. Аңладыңмы? Вот, шунда бар. Шуннан әйдә. Ни, хәзер утырдык та сити центрны уздык, автобус белән колледжга барып җитә идек. Староста яза. Бүген пары отменяются, она заболела ди. Без адылмалар. Чыктык та, бер сүз әйтмичә митәм. Пока. Диде, мин кайтып киттем, ул кайтып китте. Да. Тагын син бүген мин сине ишекне ачып кеттем, син кайттың. Ничек синең башыңда шапка юк иде ул? Бар иде. Мин бит юк, син ялан баш кайтып кирдең үгә. Юк, мин шапкасыз. 6-да киткән иде, 5-тә чыгып киткән иде. Анысын сиздем. Кире кайтып кирде сәгать 8-нче ярты иде бугай. 8-нче ярты түгел, 8 иде. 8:04 иде. Шуннан бер араның әле күздә йомганы юк. Эштән башы да чыкмый менә. Гел эш турында уйлый. Ишәдек шуннан. Ятып алам 4 сәгать. 1-нче яртыга. Никона. Фунтик белән. Булды, бетте, шундый хәлләр. Укулар нормально барада. Практикага китергә җыенмыйсыңмы? Юк, практика юк. Пока. В связи с политической ситуацией. Кайсы илгә барыр иң барсаң? Россия? Россия? Ил. Китайга йөрсәләр. Мин китәм иртәгә. Кая? Әни китә, концертларына, пожалуйста, йөрегез. Шатланып кайтсын. Елмаеп кайтсын. Пожалуйста. Мин бит кир елмаеп кайтам. Юк, гелеваеп кайта, тыңна кайтмаса. Нигел тыңна кайта. Барып кайта. Поэтому уянгач елмайган булсын. Елмайган бул.
Ерегіз, пожалуйста, концертларына. Ери нормально, мен біз арнамайм. Арабыз. Жаланлары yok. Ерилер бит Башкортстанда бик канагат булып кайттым. Мен Аллага Долкуға шүкүр. барым келеген еді. Үйлер мектеп Айсулу килмеске булды. Ятты да йоклады. Ул да хәзер ни картая башлады Айсулу. Дөньяның рәхәтен белә башлады. Йоклый. Да, әле бір күнні көтіп барам, 2 күнлік автобуста. Не, сөйләшіп, достым белән инде сөйләшәбез. Бір опа келді да мені құшақтады шулай. Күркіп қойдым. Ей, мақтады мені, мақтады да. Мен аякка синяк чыга хәзер. Ярар, бітәу, көмәкләріңіз күрінмей ол. Вот мақтады, чығып кетті. Рахмет бек зор мақтағанығыз. Нәрсә дип мактадасың? Маған жетістеді мені, нәрсе есін. Әле малайыз булырлык нәрсә эшләгәнең бар синең? Әней? Сән эшләп берем. Ой, бәккәм. Нәгәрем. Минме? Иксигенә кайтам бит. Кайтып кычагына яткан ем Айсулның беген эшләремнән соң. Торгызмый кычаклаган мине митем нишисең? Тұрып кете қояды уже. Ятты да өзенікін сөйләді де. Тұрып кете. Әлі мен сөйләп бітірмәдім. Суган ашагансың сен просто шундан түзәлмәдең өзек. Суган ашамадым. Гимбе ашадым суган белән. Үзеңә ашайын. Гимбе кайналдың? Гимбе? Әней, Кампаляныдан. Кампалян. Әбиден алып келгеннер. Әти белән Әминә Кампалянаға қайтып келділер. Сейінбеке әйберләрін жүйді да. Әби белән келейді деді. Юк, ичкинлек Сейінбеккә килә, мен кухняда нәрсә эшләп бирим. Ичкинлек мен кайттым да инде икенче көнне бугай. Яни минем сиңнең белән сөйләшәсе бар димәйтем. Сөйлә кызым. Ул безнең бик сабыр гына кичкенә кыз. Күп сөйләшә торган түгел. Бездә әби белән дә ола кайтып килгән иде. Мен әйтәм, ник кызым, мартта гына кайтырга тиеш идегез бит әле. Юк ди, не, кайтасы килә ди. Ну шулай итеп, короче, ничә көн дәверләрен җыйды да, әбисе белән кайтып китте авылга. Хәзер әни звонит итте бит әле. Нәрсә ди? Юк, әйтте бит ни дип. Нәрсә ди саңа? Наконец-то өйгә кайтып җиттек дип әйтә Сейінбикә. Мен асалтыра, біз аның белән кетіп белән кичә сөйләштек. Нишисең? Эй, мармеладки кушаю, ди. Рәхәтләнә ул. Лимонадлар эчәм, ди. Рәхәтләнә, короче, әби белән. Икәү генә алар. Монда булганда да әби белән йоклый. Давид. Миңа кирде бит кайткач, бер генә көн сиңдә йоклыйм әле ди. Монда ди ыршышалар ди. Әйтәм, кемнәр тавыштан туйдым ди миңа әйтә. Бипкем, койс. Арышканнар аны Әминә нәрсәдер әйткән. Айсул апа эш кушады, ыршады. Шуңа күрә авылда эш юк, эшләтмиләр, шуңа күрә ул кайтып китте ул. Biz kıçkırıp söyleşebiz prosto. Bütün emiz. Bizim simyada bütün kişi kıçkırıp söyleşe. Senin için bizde bütün kişi söyleşeyken bik şumlu, David. Senin için tavuştan tuyasın bende. Потому что bik kıçkırıp söyleşebiliriz. Türlü vakitte arışmadınız mısın siz? Kim bilir? Нигезгә таба карыйсың? Кем белә, кем арышты? Сез Әминә белә бик катырышасың, бер көн тыңлап тордык. Торып китмәк килем, Сейінбикә тоткан мине, әни. Успокойся. Тырма. Türlü vakitte arışmadınız mısın siz? Kim bilir? Нигезгә таба карыйсың? Кем белә, кем арышты? Сез Әминә белә бик катырышасың, бер көн тыңлап тордык. Торып китмәк килем, Сейінбикә тоткан мине, әни. Успокойся. Тырма. Хәзер нервын җитәсең дә, аларны ыршасың да, тавышың юкка чыга. Син болай да болеешь, тавышың юк ди. Пожалуйста, тихо. Алар хәзер дуслашалар ди. Мин тотып торды, прикинь, кертмәде сезгә. Сошерга повод булды шул. Нәрсәгә тавыштыгыз? Фунтик бар. Фунтик bizning матча зөрүстө уже. Шундай хәлләр бездә. Нәрсә сөйлим тагын? Нәрсә сөйлим? Шундай хәлләр. Ярар. Алла теләсә исән сау йөреп кайтырга язсын. Телевизор карарга куркыта. Шуны сөндереп куйдым да, кино кабыздым, потому что Давыл чыкты, давыл. Тода алай каты чыкмаса ярам экен, эртең эле чыкса. Биттеме сезнең? Битти, нәрсә сөйлим? Җыялар әле. Җыеп куй, кирәк кайтканда. Ярар? Илне порядокта тот, мин китәм.
Ашарга пешер. Менә фарш алып кайттым. Мен yollara. Ашарга пешер. Илләрне җыштырып тот. Мин тегне белән кайтып кергән көнне. Икесе көнне Ярар? инеп порядокта тот. Мин китәм. Ашарга пешер. Менә фарш алып кайттым. Мен yollara. Ашарга пешер. Илләрне җыштырып тот. Мин тегне белән кайтып кергән көнне. Икесе көнне елмайып кайт. Мин илләр җыштырган чип-чиста булса, шунда елмайып куям, тегне белән кайтам да рәхәт булып китә миңа. Да. Точно синәк чыга хәл миңа. Çıkmay min. Мелодрамасың ул? Комедия, не? Комедия триллер. Исеме ничек? Bilmiyorum. Девушка diye başlanan anlamadım. Әйдә минем белән гастрольгә Айсылу. Мин рәхмәт, мин укыйм. Әйдә күзләрне киен дә күрсеннәр. Yok. Айсылу безнең күзлек киеп. Bizden beri min bulay. Ничә ел күзлек киясең син? Min mi? 6 yıl. 6 ел. Yani 6 yıl. Hazır 20 tulayı bu yılda korkup kıydım 6 yıl diye geç. Yani. Син беләсеңме соң синең өйкергән картайганыңны? Yarar. Kim etti? Менә мин алай дип уйламыйм үземне. Главное, җегетләр әле. Сколько лет в душе? Кайсы әбиләрдән ишеттең аны? Эй, Бабайлардан. чалай. Кара егетләр бармы да юкмы университетта берәр? Син йөрисеңме син юкмы? Yok nindi. Егетең юкмы әле синең? Минем әби Гриша сорыйдыр. Егет таптыңмы әле? Кирәк ми егетләр папа, кирәк. Ник? Ну, Несе кирәк ул егетләр ди менә? ничегендә кирәк түгел. Покамы? Ничә яшьтә кирәк саңалар? Белмим, сразу. Кияүгә чыкмыйча калмадым мин инде, куркам. 20 тула бит. Моннан әле кирәк чыгарга. Яшьләр чыгам, яшьмәсәләр тоже чыгам. Yok, яшьләр яшьләр. Яшә инде, нормальный кыз син. Niçin çırga buldun sen әле? Bittин бит. Мен сине күрмәсгән телефонны күчер әле. Менә Син артыр кебек артыр да эшләй дим. Потому что күрмим. Ничек торып әйберләрне җыярга икән? Бармассың işte. Estağfirullah барам. Иртәгә минем чыкмагыш. Аннары дальше китәм районнар. О, Хәния Фәрхинең һәм Дөнья апаның якларында булып кайтам, Алла теләсә, Алла теләсә. Бик барасы килгән икән, барам.